Суксу җирлекләре, түгі җирлекләре, алар бер соңы булып торалар. Менә бу караганда инде Күҗәкә җирлегендә узган елларга караганда уңай якка динамика бар. Моның күрсәткечләре сезнең һәрберегездә бар. Инде әйтелде дә үзегезгә һәм анализ ясадыгыз. Халык җыеннарының берничәсендә үземә дә катнашырга туры килде һәм инде лейкозлы сыерларны чыгармаска дигән таләп куелды. Менә бу яктан мин хәзер сүзне яхшы авыл җирлеге башлыгы Җәүһәр Ягъмаровнага биреп китәсем килә. Чөнки менә бу беренче көннән үк инде үзенең катгый таләпләрен халыкка куеп, аңлату эшен алып барды. Һәм менә бүгенге көндә узган елга карата инде бу җирлектә күбрәк. Шуңа карамастан алар менә бу анализ килү белән шушы лейкозлы сыерларны җибәрү һәм яңаларын алмаштыру буенча эш алып бара торган иң актив, принципиаль карашлы җирлек булып тора. Безнең җирлектә шәхси хуҗалыкларда 413 баш мөгезле эретердек булып, шуларның 212-се савым сыерлары булып тора. Терлекләр арасында зур проблема булып торган лейкоз авыруын киметү, аларны булдырмау һәр вакыт инде безнең җирлектә контрольдә тотыла. Чагыштырмача безнең җирлектә башка җирлекләр белән чагыштырганда авыру терлекләр аз, әмма бездә аз әле дип тынычланып кына ятып булмый. Узган ел җирлек буенча 3 баш терлектә авыру күзәтелсә, быел бераз гына арту, ягъни 7 башта авыру билгеләре күзәтте. Бу 7 терлекнең бүгенге көнгә 2се инде җибәрелде, ә инде 5се әле җибәрелмәде, чөнки буаз маллар булгач инде бозаулагач җибәрәбез дип киңәшләштеләр. Контрольдә тоту нинди тәртиптә барасың дигәндә, лейкоз авыруы билгеләре күрсәткән терлекләр көтүгә чыгарылмый һәм яланнарга да бәйләнмый. Бу терлекләрне бетерү, узату инде таләп итеп куела. Көтүгә чыгара торган малларның сыер буламы, ягъни барлык реестан да кан алынырга тиеш булып тора. Халык инде башта ризасызлык белдереп, авыррак итеп кабул итсә дә, хәзер аңлады, авыруга каршы көрәшнең бу юлының дөрес икәнен аңлап хәзер эш итәбез. Шулай ук халыкка читтән мал сатып алган очракта тиешле документлар булу турында тирәнтен аңлатыла. Документлар, әгәр халык читтән мал сатып алган икән, алар тиеш булып торалар, документларын алып сарайсына алып килеп күрсәтергә. Инде читтән мал сатып алу безнең җирлек өчен ул тирәгрәк күренеш, хәрәкәт инде күбесенчә безнең үзебезнең җирлектә бара.